Яшел Башкортостан акцияһына Күгәрсен районы халкыла әүдем кушылды. Бұл көндө райондың һәр авыл биләмәһендә 15 меңдән ашу агас ултыртылды. Мурак авылының Кайын Саукалыгы микрорайонында өр-яңы яшел аллея барлыкка килде. Бында йыелган өмәселәр агас ултырту менән бер рәттән кәртәләү эшендә алып бардылар. Йыр-моң менән хугарылган яшеллек байрамында катнашучыларга эфесәй менән һалдат буткаһы ашатылды. Сегодня мы организовываем акцию «Зеленая Башкирия». В рамках акции у нас организовано 5 площадок. Это существующие, которые мы дополняем саженцами. Это саженцы березы, сосны и рябины. Вот. И у нас на сегодня запланировано, вновь создаем новую площадку. Это у нас в микрорайоне Березовая роща. Тут мы запланировали посадку на 600 с лишним саженцев. Саженцы у нас здесь двух сортов. Это береза и сосны размером около метра. Высокорослые саженцы. Вот. За сегодня мы еще запланировали, значит, сразу же оградить эту посадку. Привезли мы столбы, прожилины, подготовили лунки и подсаженцы лунки заготовили. То есть работа полностью организована. Обеспечили саженцы водой для поливки. Вот. И мы для людей уже организовали горячее питание. Все это будет полевая кухня здесь на месте. Также эта полевая кухня доедет у нас до 5 раньше созданных посадок. Вот. Закупили мы, значит, еще гвозди, побелку. Мы сегодня сажаем, сделаем забор, белим. То есть весь спектр работ сегодня предусмотрен. Бүгін біз Мәгариф бөлігі хезмәткәрләре Яшел Башкортстан акцияһына бергәләп кушылдык. Бөтә коллектив менән Морак авылының безгә бүленгән участогында үсентеләр утыртырга сыктык. Бик матур көн, бөтәбез дә шат, куанышып, ошо акцияларга катнашырга сыктык. Нисек уйлыйсың, ошондай акцияларның әһәмияте зур микән? Әлбәттә, бу әһәмияте бу акцияның бик зур, чөнки беренчедән без үзебезнең туган ягыбызны яшелләндерәбез һәм экологик тәрбия балаларга ла һәм бында яшәгән авыл халкына ла безнең шулай ук әлбәттә тирә-яктың тазалыгын, оның яшеллеген саклауга без бик зур өлеш индерергә тиешбез әлбәттә. Иң күп яшь карагай агастарын Күгәрсен авыл биләмәһендә ултырттылар. 3 гектар ердә бөтәһе 12 мең төп агас ултыртылды. Сарала урындагы халык, мәктәп балалары һәм ситтән килгән кунактар катнаштылар. Менә бүген безнең Күгәрсен авыл биләмәһе һәм Күгәрсен, Сербай мәктәпләре, Лусхоз эшчәнләре авыл халкы сыгып Үрге Сербай һәм Краснояр арасында Мүкле күл дигән ердә 3 гектар майданында 12 мең карагай агасы утыртылды. Ул бит инде бүген белүгезчә 27 апрель Башкортстанда Яшел Башкортстан дигән акция, шул акцияга катнашып, бик матур итеп эшләп, шул килгән балаларга, халыкка ашарга бешереп, сәй исереп, ял итеп һәм яшь буыннар ничек агас утыртканды күреп, табигатьне тәрбияләп үсеннәр дип гән акция инде, шуга катнаштык инде. Барына ла мин әйткем килә, кемнәр бүген катнашкан шу акциялар. Улы рәхмәт үздәрен. Алла берта утырткан агаслар матур булып үтеп китсеннәр. Алдагы ошондай өмәләрдә катнашып, бердәм эшләргә, яшәргә тием. Рәхмәт барына ла.
булмай.